Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина олға таба койбір темалар турында кыскаша. 27 ай йортында капиталь ремонт башланды, бирден инде эшләр планлаштырылган. Бірден-бір һәм кабатланмасы жолда зур сыйдырышлы автобус йөртүчесе булып хатын-кыз эшли. Нихаят башланды. 27 ай йортында капиталь ремонт башланды. Халык әйтүенчә, бу яңартуны алар күптән көткәннәр. Стеналарны җылытырга, канализация системаларын үзгәртергә вакыт иде, ди бирдә яшәүчеләр. 43 яшьтән узган күп катлы йорттан инде ремонт эшләре планлаштырылган. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Шоулар әйтүенчә, моны алар 40 ел диярлек көткәннәр һәм нихаят 27 ай йортында ремонт фасадларны җылытудан башланган, аннары канализацияны үзгәрттеләр, ди бирдә яшәүчеләр. Они канализацию полностью поменяли, горячую, теплую воду поменяли внутри, и отопление все поменяли. Знаете, я рада, но у нас еще процесс идет. Канализацию у нас еще не поменяли. Вот, надеюсь, что сделают скоро. Очень благодарна. Ребята очень, знаете, трудолюбивые, ответственные, вежливые. И они остаются даже больше, чем положено по рабочему времени. Вот когда фасад делали, все швы вот эти все выдернулись, начали стены промерзать. То есть капремонту рознь. Ну, то, что вот делают, утепляют, это, конечно, хорошо, и труб меняют хорошо. Сегодня в 11 придут, они будут горячую воду подключать, так что работает. Чулны строй ремонт идарәче компаниясында эшләрне башкаруның уртача проценты якынча 52% тәшкил итә дип җавап бирделәр. На жилом доме 27-27А на сегодняшний день выполняется 6 видов работ. Это инженерные системы отопления, горячего, холодного водоснабжения и канализации, а также ремонт фасада и ремонт противопожарной автоматики. На сегодняшний день по сантехнике работают в подвале и выше отметки нуля около 10 человек. Фасадта 4 фасадчы монтажчы, янгынга каршы автоматика буенча 2 белгеч эшли. 15 августка кадәр барлык эшләрне башкару планлаштырыла дип ассызыклады коммуналь хезмәткәрләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бірден-бір һәм кабатланмас, аның турында хезмәттәшләре нәкъ шулай дип йөртә. Ул ирләр коллективында эшли. Эш шунда ки, ул зур сыйдырышлы автобус йөртүче бірден-бір хатын-кыз. Ярчалыда ул 7 июньнән җәмәгать транспорты пассажирларын йөртә башлый. Күпләр моңа гаҗәпләнә. Без Ләйсән Валиева белән танышырга булдык һәм аңардан ни өчен шундый һөнәр сайлаганын белештек. Эти игрушки дарят мне коллеги, потому что одни мужчины. Они меня очень любят, очень уважают, защищают, помогают. Кыз җәмәгать транспорты йөртүчесе булыр дип уйламаган, йөк машинасы йөртүче булырга хыялланган, әмма туганнары аны бу ниятеннән туктата. Хәзер ул Чаллыда эшли. Рабочий день начинается рано утром. Встаю я в 2 утра. Сама я родом с Мензелинска. Приезжаю. Часа в 4 я уже бываю в гараже. Осматриваем автобус. Получаем путевку, проходим медика и выезжаем на линию. Ләйсән Валиева беренче тапкыр линияга чыккач, күп кенә пассажирлар аңа гаҗәпләнеп караган. Чаллыда ул зур сыйдырышлы автобус йөртүчесе бердән-бер гүзәл зат бит. Пассажиры очень удивлялись, что девушка за рулем. В других городах это, конечно, не новшество, а вот здесь в Челнах я первая. Әмне Казанда ул бердән-бер генә булмаган. Ләйсән Валиева сүзләренчә, республика башкаласында ул 2 ел автобус йөртүче булып эшләгән. Ә гомуми машина йөртү стажы 12 ел Чаллыда. Аны яхшы кабул иткәннәр. Пассажирларга аеруча аның сөйкемле елмаюы ошый. Замечательно, мне кажется, это даже лучше. Сейчас девушки в любой профессии на первом месте, даже пилоты девушки есть. Я отлично отношусь к этому. Раз она получила эту профессию, пусть работает. Мы довольны. Отношусь положительно. Если ей самой это нравится, то я не против.
Я ни разу не видела девушек за рулем. Җәмәгать транспорты пассажирлары ролында безнең төшерү төркемендә булды. Шуңа күрә без шулай ук Ләйсән Валиева турында үз фикерләребез белән уртаклашырга булдык. Ул чыннан да бик яхшы йөртәмнәк, үзе әйткәнчә, бу аның үз һөнәре, үз юлы һәм моның белән бәхәсләшеп булмый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Туган тел безнең байлыгыбыз. Менделеевскийда татар телен саклау буенча программа гамәлгә ашырыла. Мәсәлән, балалар сәнгать мәктәбендә туган телдә спектакльләр куялар. Соңгы күрсәтелгән спектакльләрнең берсе үрдәк беренчелекне алган спектакле. Менделеевскийда татар телен тагын ничек популярлаштыралар? Тулырак хәбәрчебез материалында. Сәхнәдә 12-нче балалар бакчасының яшь актерлар театр студиясы тәрбияләнүчеләре балалар тамашачылар өчен үрдәк беренчелекне алган спектакльне әзерләгән. Бу пьесада туган телне саклау проблемасы күтәрелә. Кыскасы, ишек алдында кошлар һәм йорт хайваннары арасында иң яхшы тамаша өчен конкурс игълан ителә. Барысы да планнар кыра, күпләр мактана һәм бар тик үрдәк кенә яхшы эшли белгәнен күрсәтә. Ул туган телендә бакылдый. Анда бит балалар безнең русча да бар, рус телле балалары да бар. Безнең татар телле балалар, алар бергә уйныйлар шул татар уеннарын. Аларга бик ошый. Бездә современный технологияларны да кушабыз, ИКТ уеннарны кушабыз. Бу спектакль белән мәктәпкәчә яшьтәге балалар Сәйяр Республика балалар һәм яшь үсмерләр театрлары фестиваленең муниципаль этабында гран-при яулаган. Яшь тәрбияләнүчеләргә туган телгә мәхәббәтне уен формасында, шулай ук заманча компьютер технологияләрен кулланып тәрбиялиләр ди тәрбиячеләр. Татар телендә тагын бер спектакльне 4-нче мәктәп укучылары әзерләгән. Сәхнәдә классика Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр спектакле. Туган телне популярлаштыру кысаларында 2 телле Менделеевск проекты эшләнелә. Балалар татар телен өйрәнүдән тыш патриотик акцияләрдә дә актив катнашалар. Мәсәлән, 7-нче мәктәп укучылары Бөек Ватан сугышы турында спектакль куя. Бу проект безгә инде телебезне дә сакларга ярдәм итәр дип уйлыйбыз һәм үзебезнең гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны да дәвам итәргә мөмкинлек бирер дип уйлыйбыз. 2 телле Менделеевск проекты кысаларында спектакльләр куялар, КВН үткәрәләр, курайда уйнарга биергә өйрәтәләр һәм тематик бәйрәмнәр оештыралар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда Беларусь ая киемнәре һәм төрек текстиле ярминкәсе барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар ая киемнәре, шулай ук мендәрләр, юрганнар һәм башкаларны. Муса Җәлил урамы иле 5Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Хәзер төрек текстиле артыннан чит-илгә очарга кирәкме, чөнки кояшлы Төркиядә Билек шәһәрендә җитештерелгән комплектларны Яр-Чаллыда да табарга мөмкин. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используются полотна с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на квадратный метр, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Күргәзмәдә төрек тукымасының күп төрле ассортименты тәкъдим ителә. Одеял һәм мендәрләр, карават комплектлары, пледлар һәм башкалар, күп кенә шоулар аларның сыйфатын һәм уңайлыкларын бәяләргә өлгергән инде. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся полный энергии и сил, решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме. Подушки очень отличные, всем советую. Шулай ук шулы халкы үзләрен Белоруссиядән килгән сыйфатлы, уңайлы һәм ышанычлы аяк киемнәре белән дә сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясенең зур сайлау мөмкинлеге беркемне дә битараф калдырмаячак. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, ну, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Белорус аяк киемнәрен һәм Төркия тукымаларын сатып алырга ашыгыз. Адресы Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 25 по 29 июня. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.